Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыпа кайбер темалар турында. Коронавирус шигенмей вазгыят киеринке калам. Роспотребнадзор хезмәте шәһәр предприятиеләрендә COVID-19-га каршы чаралар үтәлешен контрольдә тота. Автобус урынына такси, җәмәгать транспортларында пассажирлар сонын кимү күзәтелә. Бу ни белән бәйле? Коронавирус шигенмей вазгыят киеринке кала шикләү чараларын әлегә йомшартырга җыенмыйлар. Ачылыга килгәндә авыручылар соны республика күрсәткечләреннән түбәнрәк тора. Роспотребнадзор хезмәте шәһәр предприятиеләрендә COVID-19-га каршы чаралар үтәлешен контрольдә тота. Хокук бозучылар арасында шәхси медицина үзәге дә бар. Толырак хәбәрчебез материалында. Бүгінгі көндә 179 чоллы кешесе медицина күзәтүе астында шәһәрдә бер провизор госпиталь, йогышлы авырулар хастаханәсе эшли. Роспотребнадзор хезмәте даими рәвештә гомум кулланыштагы урыннар буенча рейдлар үткәрә. Узган атнада 22 предприятие тикшерелде. Хокук бозучылар исемлегенә аларның 6-сы, шул исәптән бер медицина үзәге керде. Были выявлены факты непроведения термометрии пациентов, сбор эпидемиологического анамнеза. В вестибюльной группе на момент проверки не проводилось обеззараживание воздуха. В связи с этим должностное лицо приглашено для составления протокола по части 2 статьи 6.3 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Материалы будут переданы в суд для принятия соответствующего решения. Шәһәр мэры медицина учреждениесенә карата кискен фикер белдерде. Шәһәр башлыгы тиешле хезмәтләрне, әлеге медицина үзәкләренә COVID-19-га каршы чараларны бозучыларга аерым игътибар бирергә чакырды. У работников медицины понимание есть о том, что понимания, видимо, нету. И образование, видимо, не профильное. Если уже даже не медицинские работники понимают, насколько это опасно жить с коронавирусом. Но, как я понимаю, еще может быть предприятие торговли, общественного питания, но учреждение, даже если это частное, медицинское. Моннан тыш аппарат киңәшмәсендә Наил Мәгъдиев шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесеннән медицина өлкәсендә коронавируска каршы чараларны бозучылар белән җыелыш оештырырга һәм алар белән әңгәмә үткәрергә кушты. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясы йоктыруның 99 яңа очрагы ачыкланган. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 18 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 20 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 41667 очрагы билгеле. Аларның 34749 терелгән, 72-се узган тәүлектә. Автобус урынына такси, җәмәгать транспортларында пассажирлар сонын кимүен күзәтелә. Автобус йөртүчеләр моның сәбәбен QR-кодлар кертелүдән күрә. Проблема турында тулырак киләсе сюжетта. Җәмәгать транспортында пассажирлар сонының кинәт кимүе узган елда ук сизелә башлады. Пандемиягә кадәр автобуста 100 мең кеше йөрсә, QR-кодлар керткәч, бу сан 70 меңгә төште. Автобус йөртүчеләр керем хәзер ягулык һәм машиналарны ремонтлауга гына китә диләр. Моннан тыш транспорт йөртүчеләр эшләреннән китә башлаган. Горючее подорожало, цена нисколько не повысилась проезда. И QR-коды добавились. Вот когда первый день я работал, когда внедрение началось, проверка, то вообще пассажиропоток упал. В день на 50% сразу снизилось пассажиропоток. В какие дни самые такие напряженные, когда вообще людей нет? Людей, ну это выходные. Пассажирский поток уменьшился на 40% где-то, наверное. Мы практически ничего не зарабатываем. Все. То есть расходы в основном идут на топливо, на ремонт? На топливо и на план, и все. И мы план снизили на 1000 рублей, считай. Вот мы сдаем меньше. У нас, если себе вот остается, если сейчас, ну, у кого 1000 рублей, у кого, может, 500 рублей остается. Пассажирлар йөртү белән шөгыльләнүче оешма директоры Николай Тятюшкин Татарстан хөкүмәте ярдәменә өметләнә. Хәзерге вакытта республикада автобус йөртүчеләргә килгән матди зыян проект үстендә эшлиләр. В связи с тем, что ввели ограничения по социальным проездным, тем самым заблокирован. Ну и уже пассажиропоток упал в связи с тем, что знают, что идут проверки. То есть совместно наша мобильная бригада работает, совместно с МВД. То есть никто не хочет штрафы платить, потому что сотрудники МВД их оформляют,
И у нас в связи с этим упало 30%. Без автобуста кеше никадәр киемен белү максатыннан автобуста үзебез көндезге сәгать 2-дә йөрдек. Бу вакытта мәктәптә дәресләр тәмамланган вакыт. Күбрәк укучылар, студентлар иде. Бер яктан QR-кодлар аркасында автобус йөртүчеләргә матди яктан зыян салынса, икенче яктан коронавирус белән авыручылар саны кимеде дип белгечләр. QR-кодлар кертелгәнчә Татарстанда көн саен 250 кеше авырса, хәзер аларның саны 2 тапкырга кимрәк. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Яңалыклар. Яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара һәм инде бәйрәм өстәле турында уйланырга вакыт. Аны балык һәм диңгез деликатесларынан башка күз алдына да китерү кыен. Сыйфатлы продукцияны Камчатка улдыгы һәм балыгы күргәзмә ярминкәсендә Green сәүдә үзәгендә сайларга ярдәм итәчәкләр. Улдык һәм Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсендә ерак көнчыгыштан деликатесларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Барлык продукция зирек, шия һәм имән агачлары төтенендә табигый юл белән ысланган. Хит продаж у нас чавыча, царица лососевых рыб. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. В ассортименте есть таймень, клыкач, белорыбица, палтус, тунец, белуга. Очень большой выбор у нас. Очень хорошая икра у нас, прям крупнозернистая, к новогоднему столу. Шоллар инде диңгез деликатеслары артыннан чиратка тезелә. Килүчеләр сүзләренә караганда, бирдә яңа сыйфатлы һәм иң мөһиме тәмле продукция сайлау мөмкинлеге зур. Менә туган көнем скоро, туган көнемә бутерброд ясарга алдым. Беру постоянно, как приезжают, всегда беру. А какую рыбку у них предпочитаете? Я вот чавычу соленую. Соленую икру, конечно, но сегодня икру пока ближе к Новому году. А так чавычу очень вкусная рыба, полезная. Үзебездән сайлыйбыз. Ни өчен нәкъ аларның балыкларын сайлыйсыз? Ни өчен тәмлеме? Тәмле балыклары. Әйбәт, ни копченый, вот, ни икрасы бигрәк тә әйбәт. Бүтән ердә икрасы уже бозыла башлаган, а бу кып-кызыл әйбәт икрасы. Ярминкә Green сәүдә үзәгендә 26 декабрьгә кадәр эшләячәк. Яңа ел өстәле өчен деликатеслар сатып алырга, үзегезне һәм ягыннарыгызны сөендергә өлгерегез. Біз сезнең ислегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта. Прививка ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны яктырмас өчен иң ышанычлы усул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзем белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мужская верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией. Имеются очень большие размеры. Только в магазинах Аталсу. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. С 20 по 26 декабря. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. 7 января. Концертный зал мэрии. Татьяна Буланова.